Декоратор грим буенча рәссам агач остасы бу һөнәрләрне нәрсә берләштерә дип сорарсыз. Әлбәттә, театр. Бүген Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында сәнгатьнең әлеге төренә кагылышлы һөнәрләрне тәкъдим иттеләр. Спектакль алдыннан аларның монда үз чемпионаты да үтә. Сәхнә бизәлешенә кем нинди өлеш кертүен исә Роня Абдрахманова күреп кайтты. Тегү цехында менә бу машина тавышы тынып тормый диярлек. Артистларга сәхнә образы өчен костюмнарны шулай әзерлиләр. Эскизлар буенча конструкция ясыйбыз, моделировка и край титеп тегүчеләргә бирәбез. Самый күп вакыт китә торган кул эшләре. Равиль Завьялов Камал театрында инде 30 ел агач остасы булып эшли. Мы изготавливаем в театре декорации. Без декорациялар ясыйбыз, әйтик, менә мондый гөл кую савытлары. Үзебез очлыйбыз, ышкыйбыз. Грим буенча рәссам дигән эшче һөнәр ярдәмендә артистлар бер спектакль эчендә берничә төрле образ алыштырырга өлгерә. Мисал өчен, менә мондый үргән чәч белән мин татар кызы образында. Бер мизгел һәм менә инде сезнең алда сары чәчле заманча кыз образы. Аппак кына булып тормасын өчен ниндидер штрихлар бирергә кирәк. Румяна сыларга кирәк, күзне ачарга кирәк, кашларны матурларга кирәк. Гримнан тыш артистларга сакал-мыеклар да ясыйлар. WorldSkills чемпионатына Кытайдан килгән туристларга шунысы аеруча ошады. Үзләренә дә куеп килештереп карадылар. И вот это вот очень даже матур. Җитештерү цехлары безнең ясый менә барлык әйберләрне дә үз куллары белән. То есть столярный цех белән сварочный цех ясый безнең менә шундый зур массивный декорацияларны. Калган цехлар бутафорлар һәм декорационный цехлар аларны фактурить итә, то есть буи, лаклый, кирәкле әйберләрен ябыштыралар. Гомумән, Камал театры WorldSkills чемпионатының мәдәни программасында актив катнаша. Чемпионат көннәрендә алар Кабан күле яр буенда төрле спектакльләр күрсәтте, шигъри музыкаль кичәләр оештырды. Роня Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.